Хәерле кич, никах теркәү залына җыелышкан э, туган тумачалар, кода кодачалар, әбиләр, апалар, абыйлар, малай, шалайлар. Бүген шушы залда ике яшь пар, ике ак кош үзенең тормыш юлларын бергә бәйләячәк. Ай кояштай елмая, бүген сезнең йөзегез, аерым идегез сез кичә, бүген инде икегез. Ике йөрәк бер үк җырны җырлый башлый бүгендәй, кайгы-хәсрәт дигәннәре ерак йөрсеннәр сездән. Ин, инде хәзер кайнар алкышлар астында үзебезнең залга ике яшь йөрәкне чакырабыз. Кайнар алкышлар астында ике яшь йөрәк. Рәхим итегез. Кайларга сөйрәп алып килдең син мине, Рәбига? Бер нәрсә аңлатмыйча. Нинди җир бу? Алланың рәхмәте, кая эләктек без? Ә? Эй, Кәлимулла, синең өчен тырышып йөрим бит. Сиңа бүген бик зурлап медаль эләләр. Нәрсә теләләр? Ә, медаль эләләр дим, эй, чукрагым. Медаль? Әйе. Бәрәкалла. Рәбига. Эу. Нинди челтәр элдең син башыңа? Нәрсә бу? Ник элдең син бу чаршауны куркыныч өстенә куркыныч өстәп? Кәлимуллам! Күрмисеңмени, кругом кортлар оча бит! Кемнең коты оча? Кортлар оча дим, чукырак. Нинди корт очсын апрель аенда? Саташтың мәллә? Эй, Кәлей, апрель аенда да оча икән ул. Песок ашап күбенсәләр. Нәрсә? Песок ашап күбенсәләр дим, эй. Кем ул? Әллә нәрсә сөйли шунда, бер нәрсә ишетмим. Колак аппаратын әллә кая җуйганмын, әллә җытканмын шунда. Әллә кая җуйганмын да яшереп куйдым аппаратларын, запчастьләрен. Әстәгъфирулла! Сез монда карт башыгыз белән нишлисез? Нәрсә кирәк сезгә монда? Остабикә, исән-сау гынамы? Качып-посып кына килдек инде. Үзебезгә дә бик оят. Яшерен-батырын түгел, авылда бердәнбер карт шушы Кәримулла калды бит. Әй, яшьли шушыны яраттым име, но бергә була алмадык. Әй, гүләшчә инде бу Кәлимулла. Шушымы? Әйе. Соң аның кушаматы да Айгыр Кәлимулласы бит. Охо! Бөтен авыл хатыннары белән арыш араларында хәйран чәчәкләр җыйган бәндә бу. Эй, хәзер генә утилизация списогында беренче карт булып тора авылда. Әйе. Эй, барыбер яратам үзен. Менә ничектер җай чыкмады кавышырга, име? Ул өйләнә, мин ишетми калам. Мин кияүгә чыгам, ул дундук ишетми кала. Үтте дә китте гомер менә шулай. Син мужик чырае күрмәдем җүнле. Рәбига. Әү. Кил әле монда. Әү, бәгырем. Ой, бәгырь кисе. Рәбига. Әү. Кара әле безгә карап, күпме халык карап утыра. Болар да медаль көтеп утырамы? Болар кызык карарга килгәннәр, кызык көтәләр. Ә медальне сиңа эләчәкләр. Башлыйбызмы? Әйдә, әйдә, тизрәк. Бу медаль бирүче хатын мәллә? Әйе, бирә бу, орден бирә сиңа хәзер. Хөрмәтле кияү, хөрмәтле кәләш, хөрмәтле кунаклар, бүген кадерле яшьләр, картлар, сезнең һәм туганнарыгызның иң бәхетле тантаналар көннәренең берсе. Эй, Ходаем, мондый тантаналы көннәр үз гомеремдә биш тапкыр булды инде. Язылышып кайтабыз да, тәгәриләр дә үләләр, тәгәриләр дә үләләр. Караватка хәтле дә килеп җитә алмады, и биш мәхлугым. Укы тизрәк, Укыйбыз, укы. укыйбыз. Рәбига. Эй, бәгырем. Бирмим дим әллә? Бирә, бирә, сиңа зурын бирәләр бүген. Сез үз гаиләгезне төзисез. Бүгеннән башлап тормыш юлыгыз янәшә үтәчәк. Шатлык, куанычларны һәм кыенлыкларны бергә кичерәчәксез. Бүгенге көн сезнең күңелегезгә якты, шатлыклы бәйрәм көне булып кереп калсын. Рәбига ди. Әү, Кәлием. Медальне ничәне асалар ди? Җыгылганчы асалар сиңа бүген. Борчылма, бәгырем. Чыдарга инде имә. Гаиләгез озын гомерле, бәхетле булуы үзегезгә бәйләнгән. Үз гаиләгезне төзеп сез яңа граждан хокукларына ия буласыз. Шушы көннән башлап сезгә яңа гражданлык бурычлары, гаилә тормышы алып бару йөкләнелә. Сез бер-берегезнең тормышы өчен зур җаваплылык көтеп буласыз. Гаилә төзү ир каршында, туачак балаларыгыз каршында зур җаваплылык йөкли. Әй, Ходаем, нинди балалар сөйләшәсең? Туганнарын да санап бетерә алмыйм әле. Калининградтан Владивостокка хәтле хәбәр килә. Ялгыштым, гафу итегез. Ука, үлә бит инде, ука. Рәбига. Әү! Медальне кайсы якка асалар ди? Сул якка димә, уң якка димә. Уртага асалар, борчылма. Эй, бәгырем. Алай булгач, урдин була бит. Була, була, астык инде сиңа. Гаилә төзүгә беркем дә мәҗбүр ителми. Әмма аны төзегәнсең икән, аның законнарына буйсынырга, мораль таләпләренә буйсынырга, бер-берегез турында тирән кайгырту күрсәтергә тиеш буласыз. Эй, Ходаем! Тирән кайгыртулардан Тирән кайгыларга күчә бит инде бу хәзер. Мәле дару эчәле, бәгырем. Рәбига, бу медальгә яшәп өлгермәм ахры. Посмертны гына бирерсез инде. Шатлыгыннан үлә бит инде, укы инде. Эй, бәгырем, түз инде, бер-ике минутка. Законлашуны, э, никахлашуны законлаштыру алдыннан үземә тапшырылган ихтимагый бурычымны үтәү нигезеннән сездән сорыйсым килә. Кәләш, сезне гаилә корырга карарыгыз ныклы уйланганмы? Гомер юлыгызны ахыргыча Кәлимулла белән бергә үтәргә ризамы? Алты тапкыр риза! Булды инде ул, бетер инде. Э, кияү сездән сорыйм. Ул риза, риза. Э, кияү үзе әйтергә тиеш. Үлә бит инде! Нәрсә әйтә алсын ул? Әйдә. Рабига. Э, бәгырем. Бу мужикка ошаган хатын миннән нәрсәдер сорый ахры. Ә, Нәрсә ди ул? Кәлимулла, пенсияңне 25 процентка арттырачаклар ди. Ризамы син, бәгырем? Э, риза, балакаем, риза, риза. Укы инде, дурак, аңына килгәнче. Балдак борынгыда гаиләнең бердәмлек билгесе. Бер-берегезгә тугрылык, э, сүнмәс мәхәббәт символы итеп санала. Гаиләгезнең бәхете, күңелләрегезнең сафлыгы, хисләрегезнең ныклыгы символы итеп балдакларны алышырга тәкъдим итәм. Хәзер, хәзер. Балдакларны алышырга. Балдак вакыты җитте, хәзер. Әй, менә биш иремнекен дә алып килгән идем инде. Әстәге Гыйльметдиннеке, Вафамныкы, Сафамныкы, Ватаныкы, әй, Шакирныкы зурые. Бик зур булган икән. Бармагы, әйе. Әйе, карале, Кәлей. Әйдә, Уң кулыңны бир әле. Нәрсәгә ул? Балдак тагабыз, бәгырем, наконец. Балдак кагабыз? Балдак, балдак. Эй, җүләр. Мә. Бәрәкалла! Моның теге тага торган бал, бал бармагы югалган бит. Теге бармагын беләдерим инде. Арыш арасында чәчәк җыйганда өздергән и комбайнга, балакаем. Монысын кая төшереп калдырдың? Нәрсәне? Бармагыңны дим. Сугышта, Рәбига, сугышта. Эй, ялганчы, 33 елгы сугыштым дип йөри инде. Һәр елны 9 майда балаларны бер мылтык белән Берлинны алдым дип йөри. Яра, яра. Әйдә. Яра, кайткач э, табырсыз кая тагарга. Тагам мин аңа. Табырмын мин аны. Онытмагыз, сәгать санап тора. Бу елларның үтеп барган, барганын югалтмагыз соңгы көнгә кадәр мәхәббәтнең алтын балдагын. Инде гаиләгезнең беренче документы, язылышу турында таныклыкны бирер алдыннан тагын бер шигырь укып китәсем килә. ЗАГС биргән язу кәгазь бит ул. Саргая ул сандык төбендә. Саргая, саргая, зәңгәрләнә бит инде хәзер. Рәбига, медальнең кыягасын тоттырдылар, медале кая соң аның? Кәлей, медале бит синең каршыңда басып тора. Кайсы төшеңә асылыныйм? Сезнең никахыгыз теркәлде һәм сезне ир белән хатын дип игълан итәм. Һәм бер-берегезне үбәргә мөмкин. Кәлием! Үз гомеремдәге хыялларым тормышка ашты бит. Гомер хыялландым бит, Кәлием. Кая бер куеннарыма кер әле, җылытып кына алыйм әле үзеңне. Гомер курыктым шушыннан, уф, Алла. Рабига, аңладым мин нинди медаль асканнарын. Син нәрсә, Революция чибәре, буденный сөяркәсе, акылдан шаштыңмы әллә, ә? Э, ник куркасың, Кәлием? Әйдә, рәхәтләнеп бергә торабыз. Ул теге 40 еллык караватыңны хәзер жагабыз. Әйе, рәхәтләнеп зөфаф кичләре үткәрәбез бүген, Кәлием. Уф, Аллам, коткарыгыз! Куеннарыма чум, Коткарыгыз! рәхим итеп инде, бер кая да китә алмыйсың. Э, нинди матур ике яшь йөрәк, ике яшь аккош. Инде шушы ике яшь парның алтын туйларында да утырырга насыйп булсын.